Исәнмесез. Россия бер телеканалында Татарстан яңалыклары. Туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Республикада бүген мәтәм көне. Кичә Казанның 175-нче мәктәбендә булган фаҗигадан соң Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов шундый карар кабул итте. 19 яшьлек Илназ Галәвиев уку йортына бәреп кирип педагоглар һәм укучыларга утлы коралдан атты. Атучыны тоткарлыйлар, хәзер ул тикшерүдә. Медицина хезмәткәрләре зыян күрүчеләрнең гомерен саклап калу өчен көрәшә. Балалар белән психологлар эшли, барлык мәктәпләрдә дә куркынычсызлык чаралары көчәйтелгән. Татарстанда тикшерүләр башланды. Президент йөкләмәсе буенча барлык белем бирү учреждениеләрендә куркынычсызлык нормаларының үтәлешен өйрәнәләр. Бүген башкаланың барлык мәктәпләрендә укулар туктатылды. Фаҗига урынында стихияле мемориал барлыкка килде. Анда шәһәр халкы чәчәкләр, уенчыклар алып килә, шәм кабзалар. Бүген барлык мәдәни күңелләшү чаралары кичектерелде. Рәсми очрашулар һәлак булганнар истәлегенә 1 минут тынлык белән башлана. Бүген мәрхүмнәрне соңгы юлга озаталар, алар Казанда, Биектау районында җирләнә. Республика хакимияте җирләү өчен оештыруны үз контроленә алды. Татарстан президенты кушуы буенча республика хөкүмәте һәлак булганнарның туганнарына кирәкле ярдәм күрсәтә. Аларга 1 миллион сум, авыр һәм урта дәрәҗәдәге яраланучыларга 400 мең, җиңел дәрәҗәдә 200 мең сум түләнәчәк. Татарстанда психологик ярдәм күрсәтү өчен кайнар линияләр эшли. Казандагы номер 288-45-63 ярдәмгә күрше төбәкләрдән гадәттән тыш хәлләр министрлыгы психологлары җәлеп ителде. Моннан тыш Казан мәгариф идарәсе тарафыннан ачылган ярдәм күрсәтү телефоннары да бар. 8-843-292-44-03 һәм 292-37-94. Психологик ярдәмне шулай ышаныч үзәге телефоны. Балалар һәм ата-аналар өчен гомумроссия телефон номеры буенча да алырга мөмкин. Барлык элемтә номерлары экранда күрсәтелгән. Тоткарланучыга килгәндә ул беренче сораштыру вакытында күрсәтмәләр биргән. Россиянең тикшерү комитеты җитәкчесе Александр Бастрыкин барлык материалларны да үзәк идарәгә тапшырырга кушты. Фаҗига булган урынга баш криминалистика идарәсе белгечләре килде. Татарстанга Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров, Россия Федерациясе мәгариф министры Сергей Кравцов, Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко килде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров Казанда хокук саклау органнары белән киңәшмә уздырдылар. Ул 1 минут тынлык белән башланып китте. Президент хокук саклау органнары хезмәткәрләренең һәм медицина бригадаларының оешкан төстә эшләүләрен билгеләп үтте. Зыян күрүчеләр барлык кирәкле медицина ярдәмен ала. Аларны төрле хастаханәләрдә дәвалыйлар. Балалар республика клиник хастаханәсе пациентлары янында президент Рөстәм Миңнеханов булды. Балалар хастаханәсе янында зыян күрүчеләрнең туганнары табибларның һәр сүзен көтеп ала. Балаларның гомере өчен борчыла. Фаҗига вакытында ата-аналар белән барысы да элемтәгә керә алмаган. Я сидел спокойно дома, кушал, и сестренка... Мин сеңлемә мәктәп янында хәбәр яздым. Ул чыга алмыйбыз дип җавап язды. Нәрсә булды дигәч, укытучы ишекне бикләп куйды. Куркыныч дип җаваплады. Ярый, аларның сыйныфы исән-имин котылды. Укытучылар ата-аналар өчен каһарман. Аларның уялуы нәтиҗәсендә йөзләрчә баланың гомере саклап калынды. Увидела, как вот этот парень шел и кого-то уже застрелил. Она вернулась в школу, побежала в класс, где занимались ее детишки, закрыла дверь и всех в угол, в дальний угол, куда не может дойти стрельба и пули, она их всех заставила сесть и сидеть тихонечко. Когда он уже последний раз звонил, я слышала, я говорю, плачет что ли кто-то? Да, мам, говорит, тут плачет. Фаҗига урынына 4 минуттан соң ул табиблар бригадасы килә. Барлыгы 36 ашыгыч ярдәм машинасы. Зыян күрүчеләрне һәр 20 минут саен китерәләр. Консультацияләргә илнең иң яхшы белгечләре кушыла. Казан мәктәбендә ату нәтиҗәсендә һәлак булучылар саны 9 кешегә җиткән. Корбаннар арасында 7 бала һәм 2 олы кеше бар. Казанга гадәттән тыш хәлләр министрлыгының махсус борты килеп төште. Хастаханәдә ашыгыч киңәшмә узды. Решение по транспортировке будет решаться в зависимости от стабильности пациентов. Это требует оценки очень тщательно, поскольку вслед посадка это всегда дополнительная нагрузка на сердечно-сосудистую систему, с учетом того, что кровообращение
сейчас произойдет переоценка и финальный список озвучим. В том числе согласуем с родителями. Зыян күрүчеләр белән Татарстан президенты, Россия президентының Идел буе федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле, Россия сәламәтлек саклау министры, мәгариф министры очрашты. Республика балалар клиник хастаханәсенә 18 бала китерелгән, 6-сы авыр хәлдә, 2-сенең хәле бик авыр. 8 бала пуледан тән җәрәхәтләре алган, калганнары бинадан эвакуация вакытында зыян күргән. Тагын 2 олы кеше республика клиник хастаханәсендә, берсе Җенше шәһәр хастаханәсендә. Барлык медицина учреждениеләрендә заманча җиһазлар бар, кан запаслары җитә. Қозанлылар фажиғаны ауыр кешірі. Бірінші сәғатлерден үк мәктәп янында стихийлі мемориал барлыққа келді. Күні бойына һәм узған түнді береге шәшәкләр салдылар, уйыншықлар қойдылар, шәм қабыздылар. Бүгінде береге кішілер ташқыны үзілмей, ялғыз һәм бүтін ғаиләләре белән киләләр. Күпләре балалары белән килә. Қозандағына түгел, Россияның күп кенә төбәкләрендә дә мондый хәтер мемориаллары барлыққа келді. Дөньяның барлык төбәкләрендә Татарстан халкына теләктәшлек белдерәләр. Татарстанлылар хәсрәтенә битараф калучы булмады. Мәскәүдә хәтер мемориалы Татарстан Республикасының рәсми вәкиллеге бинасы янында урнашты. Чыгарылышны дәвам итәбез. Татарстан мәчетләрендә һәм ширкәүләрендә һәлак булучыларның рухларына, исән калганнарның сәламәтлеге хакына дуга кылдылар. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин, Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл фаҗига урынында булдылар. Руханилар зыян күрүчеләрнең якыннарына ярдәм итү өчен хастаханәдә дә кизү торалар. Республика ифтары алдыннан да дугалар кылдылар, вәгазь сөйләделәр. Ифтарда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. Татарстан мөселманнары Казанда иң зур 9-нчы республика күләм ифтарга җыелды. Бу юлы ифтар киң җәмәгатьчелекнең терроризмга каршы бердәм теләктәшлеген күрсәтү чарасы буларак үткәрелде. Казан Экспо халыкара күргәзмәләр үзәгендә оештырылган ифтардан хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Казан мәктәбендә фаҗигале вакыйгалар килеп чыгу сәбәпле республика күләм ифтарның программасына үзгәрешләр кертелде. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин Инстаграмдагы рәсми аккаунтында нәзарәт һәм республиканың 1500 имамы, шулай ук шәхсән үз исеменнән бу хәсрәт кагылып киткән барлык гаиләләрнең тирән кайгысын уртаклашам дип язды һәм фаҗига килеп чыккан урынга барды. Республика ифтарының башка көнгә күчерелмәячәге турында өйләдән соң төгәл билгеле булды. Хәзердә без бүген зур ифтарда очраштык. Бик котышкыч вакыйгалар булды бүген. Алла сакласын, иншалла кабатланмасын. Ләкин шуны дөрес аңларга кирәк, ифтар ул бәйрәм түгел, ифтар ул очрашу сәбәбе. Һәм без бу ифтардан ваз кичмәдек, киресенчә әйдәгез җыелышып, бергәләшеп дуа кылырбыз дип шулай килештек. Республика күләм ифтарның мәгълүмати материаллары матәм тасмалары белән уратып алынган. Алар һәлак булучылар һәм җәрәхәтләнүчеләрнең якыннарының тирән кайгыларын уртаклашу йөзеннән урнаштырылган. Балаларын югалткан әти-әниләрнең кайгылары белән ихлас күңелдән уртаклашабыз. Рамазаныбызның шушы санаулы калган көннәрендә шушындый куркыныч бер вахшилек булды. Аллаһу Тәала үзе хөкемен чыгарды, ләкин җәрәхәтләнгән ата-аналарның калпләренә Аллаһу Тәала Раббым күркәм сабырлык, сихәт бирсен, я Раббы, көч бирсен, я Раббым Алла. Әй Рамазан шәриф ае китеп бара. Ләкин Рамазан шәриф ае ул дәрес булды. Ниндер планнар кордык, максатларга ирешергә омтылдык. Кайсыларын үти алдык, кайсыларын үти алмадык. Ләкин шуңа карамастан Рамазан ае китте дә, изге гамәлләр бетте дигән сүз түгел. Быел ифтар мәҗлесендә 5000 кеше катнашты. Ифтарларга йөрибез, әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик матур иттереп. Без Зеленодольский районыннан килдек, шәһәреннән. Безнең шәһәрдә 3 мәчет бар. Һәр көн мәчетләрдә ифтар үткәрелә. İftarlar ötdü, hamsayalar var bizdə, birgə taravihlər oxuduq, xatımlar yasadıq. Allah'a şükür, tınış boldu etim. Еще 12-ләрдә кайтадыр. 12 тулгасына таравих намазларын укып кайта идек. Шул хәле довольны булып кайтабыз инде. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, бүген дә көнне гамәл белән үткәрдек дип шатланып кайта идек. 9-нчы тапкыр киләбез. Калдырмыйча һәр елны килергә. Нинди генә җирләр үтсә дә, без үзебезне, үзебез дә киләбез, без килә, халык белән дә очрашабыз килә. Ахшам намазына кадәр ифтарга килүчеләр өчен вәгазь укылды, Коръән аятләре әйтелде. Ифтар мәҗлесендә башка регионнардан кунак буларак чакырылган дин әһелләре дә чыгыш ясады.
Озанга кадәр республика күләм ифтарга Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та килеп кушылды һәм югалткан кешеләребезне 1 минут тынлык белән искә алыйк дип мөрәҗәгать итте. Мөмкин булса, 1 минут тынычлык белән искә алыйк безнең югалткан кешеләребезне. Ашһаду ан ла Республика күләм ифтар кунакларын каршы алу, җәмәгать белән намаз укуны оештыру, аш-су тарату һәм табыннарны җыештыру өчен 16 яшьтән өлкәнрәк 600 волонтер җәлеп ителгән. Уразаларыбыз инде әйбәт узды. Аллага шөкер, һәр яклыкта иминлек, ризыгы да бар, тормышлар да әйбәт, уразалар бик әйбәт, җиңел бара. Аллаһ Тәала кабуллардан кылсын инде, рәхмәт әйлә. Үзәктән еракта уздырылса да, республика күләм ифтарда катнашу өчен барлык нечкәлекләр дә исәпкә алынган иде. Шәһәр яны поезды белән бушлай килә алу мөмкинлеге булдырудан башлап, һәр кемгә изге Коръән китабы бүләк итүгә кадәр. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстан аграрийлары өчен бюджетта каралган ярдәмнең 4/1 өлеше язгы кыр эшләренә бирелгән. Ул 3 миллиард 500 миллион сумга тигез. Быел аграрийларга дәүләттән 12 миллиард 600 миллион сумлык ярдәм күрсәтелә. Шуның 4 миллиард сумга якыны федераль бюджеттан, 8 миллиардтан артыгы республика бюджетыннан. Бу хакта Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббәров рәсми рәвештә белдерде. Аның сүзләренчә, узган ел белән чагыштырганда чәчү мәйданнары үзгәрмәгән. Ул 2 миллион 800 мең гектарны тәшкил итә. Республиканың кайбер районнарында сабан культураларын чәчү төгәлләнеп килә. Азнакай, Аксубай, Баулы, Буа, Зәй, Минзәлә, Мөслим, Нурлат, Сарман, Тәтеш, Ермешән һәм Ютазы районнары хуҗалыкларында барлык мәйданның 80-95% чәчелгән. Буа, Мөслим, Актаныш районнарында сабан будайы чәчелгән мәйданнар 14-20 мең гектарга җитә. Республикада шикәр чөгендерен чәчү дә тәмамланып килә. Буа, Бөгелмә, Зәй, Мөслим, Сарман, Тәтеш һәм Тукай районнары әлеге агрочараны уңышлы башкарып чыкты. Республикада янгыннарга каршы махсус режим дәвам итә. Бу көннәрдә ачык урыннарда коры үләннәрне һәм чүп-чарны яндыру аеруча куркыныч. Янгыннарны булдырмас өчен торак пунктлар, урманнар янында саклау полосалары ясала. Территория Старозакамского. Мессенджерларга мондый кадрлар көнгә беренче тапкыр килә. Болыннарда күз күреме җиткән кадәр урыннарда төтенне күреп алырга мөмкин. Янгыннарны булдырмас өчен ныклы контроль урнаштырырга кирәк. Тик еш кына кешеләрнең ваемсызлыгы, тәмәке төпчеген ташлап калдыру сәбәпле корган үләнгә ут кабырга мөмкин. Соколка авылында янгыннардан саклану чараларын күрәләр. Кешеләр белән сөйләшүләр уздыралар. В последнее время участились случаи возникновения пожара сухой травы, пал сухой травы. Без янгыннардан саклану чаралары турында сөйләшүләр үткәрәбез, кисәтү кәгазьләре таратабыз. Коры үлән яна башласа, тиз арада куркынычсыз урынга күченергә кирәк дип кисәтәләр белгечләр. Янгын сөндерү хезмәтенә шалтыратырга, төгәл адресны, үзең турында мәгълүматларны хәбәр итәргә, янәшәдәге объектларга куркыныч янымы юкмы икәнлеген бәяләргә кирәк. Фанис Мөхәммәтов, Ландыш Бабаниязова, Фаил Шәйхетдинов, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Татарстанда урман янгыннары куркынычы зур булу сәбәпле шторм кисәтү игълан ителде. Бу хакта Республика гидрометеорология үзәге матбугат хезмәте хәбәр итте. Кисәтү 17 майга кадәр гамәлдә булачак. Татарстан территориясендә урманнарда янгын куркынычы югары 4-нче класста булуы көтелә диелә әлеге хәбәрдә. Эфирда парламент хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы. Студиядә Гөлназ Ибраһимова. Исәнмесез. Язгы сессия һәм парламентның Төбән палатасының 7-нче чакырылышы үз эшен тәмамлый. Һәр депутат алдан билгеләнгән юнәлештә эшли. Республикада сайлаучылар белән очрашалар. Фатих Сибагатуллин Дәүләт Думасында 3-нче чакырылыш инде экология һәм әйләнә-тирә мөхит мәсьәләләре белән шөгыльләнә. Бу темага китап та язды. Закон нигезендә хәл ителә торган проблемаларның берсе сәнәгать җитештерүләреннән экологик зыянны киметү. Нефтчеләр иярчен газ чыгарудан зур кыенлыклар китерә. Фатих Сибагатуллин җитәкләгән Нурлат районында гына да 9 факел янды. Хәзер инде законда закон актлары да гамәлдә. Это председатель правительства, значит, подписывает, значит, как говорится, постановление правительства. И норматив там 95% утилизируй, отдай, не греши.
И если, значит, вот меньше, то за вредные воздействия, за негативное воздействие окружающей среду большие штрафы. Сургут нефть газ бірләшмәсе иярчин газны жию, куллану һәм үтилләштерү буенча алда бара. 60 миллион тонна нефть һәм 13 миллиард тонна газ шығарып, компания зәңгәр ягулыкның 99%-ын куллана яки үтилләштерә. Бу күрсәткеч буенча Россиядә икенче урында Татнефть бірләшмәсе. Спасибо им, наши нефтяники, они во всех отношениях тоже. И особенно вопросы экологии, можно сказать, даже самые передовые. Вот наши нефтяники используют более 97%. Да. И плюс ко всему, значит, вот по экологии не только, значит, вот там заводы, значит, вот там ультрасовременные. Вот Танека возьми, значит, он экологически, можно сказать, не абсолютно так, значит, вот самый наименьше вредный, значит, вот, как говорится, производство. Депутат сайлаучылар өчен шоқты эшләр башкарды. Фатих Сибагатуллин инициативасы белән Казандағы 7-нче хастахана базасында урология үзәге ачылды. Анда хирургиядан тыш операциялар ясыйлар. Шундый ук бүлекләр Саба үзәк хастаханасында һәм Тимер юл хастаханасында да бар инде. Халык ышанычлысы сүзләренә караганда, Республика клиник хастаханасында 4-нче үзәк әзерләнә. Радик Ильясов пленар отырышларда гына түгел, профильле комитетта да актив эшли. Узган чакырылышта ук ул транспорт министрлыгына Мамадыш районының Соколка авылы янында Камаша күпер төзү үтенече белән мөрәҗәгать иткән иде. Бүгенге көндә карар кабул ителгән инде. Радик Ильясов фикеренчә, Дәүләт Думасының әлеге чакырылышы нәтиҗәле һәм уңышлы эшләгән. Безнең парламентарийлар да сынатмаган. В отношении к 6-му созыву на 500 законов принято больше в Государственной Думе по всем направлениям. И еще будет продолжаться до завершения нашей деятельности 7-го созыва. Наши депутаты достойно представляют Татарстан, защищают интересы Татарстана, вступают в споры, когда по Татарстану есть какие-то с точки зрения других регионов зависть или иногда бывает черная зависть, да, они в защиту вступают и приглашают посмотреть, как у нас это делается. Радик Ильясовның хезмәттәше Евгений Гришин шулай ук бик мөһим комитетта финанс базары буенча эшли. Пандемияга бәйле соңгы бер елда 5 миллион россияле әлеге базарга мөрәҗәгать иткән. Сәбәбе кертемнәр буенча процентларның кимүе. Әмма катлаулы акчалата операцияләр үткәрү өчен җитәрлек квалификация кирәк. Күпләрнең моңа белемнәре җитми. Финанс ягыннан авыр хәлдә калучылар байтак булды. Татарстаннан да ярдәм сорап депутатка мөрәҗәгать итүчеләр булды. Рауль Хыснуллин да 5 ел элек сайлаулар алдыннан халыктан турыдан-туры наказлар алган. Әйтик, ул җирле совет депутатлары үз керемнәрен декларацияләргә тиеш булмавына закон нигезендә ирешкән. Россия төбәкләренең авыл җирлекләрендә моннан башка кадрлар кытлыгы да бар. Оннан башка табышларга декларацияләр тутыру дөрес түгел. Законнарда гамәлдә булган башка инициативалар да бар. Один из законопроектов, который сейчас приняты, поправки, которые мы внесли, это то, что касается вопросов комплексных кадастровых оценок. Принципиальный момент, поскольку на коллегии Минзиммуштра Рустам Нургалевич поднимал этот вопрос отдельно, и мы понимаем, что кадастровые оценки и вопросы платежей – это один из моментов, который принципиально важен для муниципальных образований. А поскольку я представляю в Думе комитет по федеративному устройству местного самоуправления, поэтому этот вопрос был поднят и он решен. В целом 74 законопроекта, в которых я так или иначе принимал участие, 37 из них уже приняты и вступили в законную силу, поэтому я считаю, что эффективность моей работы выше 50%, это очень здорово. В планах я вхожу в ряд подкомитетов, возглавляю ряд рабочих групп. Одна из рабочих групп – это та, которую тоже я создал по поручению Рустама Нургалевича. Это рабочая группа, которая касается внесения поправок в действующий гражданский кодекс по принудительному лицензированию лекарственных препаратов. Звучит сложно, но на самом деле там все очень просто. Государство имеет право в особых случаях выплатить определенные роялти владельцу патента и производителю лекарственного препарата на своей территории самостоятельно. Что это может дать конкретно Татарстану? Это может дать конкретно Татарстану возможность загрузить Татхимфармпрепаратами госзаказами на большие суммы.
Хәзер депутатларның күпме законнарның кабул итүдә катнашуларын, федераль программалар буенча Татарстан икътисадына күпме акча китерүләрен исәпләп чыгаруы кыен. Әмма икенчесе мөһим, алар сайлаучылар белән элемтәне югалтмаган. Моны киләсе парламент сайлауларына кадәр калган айларда дәвам итәргә планлаштыралар. Бүгенге көнгә менә шулар иде, парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Ә бүгенгә сау булыгыз. Республика шәһәрләрендә, район үзәкләрендә һәм бистәләрендә Татарстан президентының безнең ишегалды программасы буенча клачлы эш алып барыла. Түбән-Кама шәһәрендә һәм районында да ишегаллары, юллар, балалар мәйданчыклары яңартыла. Быел 67 өйалды территориясын төзекләндерү күздә тотыла. Ремонт вакытында йортларда яшәүчеләрнең тәкъдимнәре дә исәпкә алына. Илһам Хәмидуллин гадәттәгечә көн сайын кызын урамга уйнарга алып чыга. Тик бүген уен мәйданчыгын танырлык түгел. Таганнар, машиналар аударылган. Ишек алдында зур техника эшли. Тынычлык проспектындагы 26-нчы йорт яшәүчеләр вакытлыча уңайсызлыкларга түзәргә әзер. Кешеләр ремонт башлануына сөенә генә. Ремонт эшләре республика президентының безнең ишегалды программасы буенча башкарыла. Балалар постоянно монда уйныйлар. Площадка һәрвакыт кирәк аларга. И нәрсә инде спорт инвентарлары кирәктер дип әйтергә подросткларга. Мәктәп балаларына дип әйтергә кирәк. Качаться итсеннәр, спорт белән шөгыльләнсеннәр. Матурлаулары кирәк. Балалар мәйданчыклары, кире юллары төзекләндерелә. Ремонттан соң ишек алдында машина кую урыннары да күбрәк булачак. Һәр подъезд төбендә яңа эскәмия, чүп савытлары урнаштырыла. Фарис Мөхәммәтов, Рафаил Рәкипов, Татарстан яңалыклары, Түбән-Кама. Күкмара районы Балыклы авылында мемориаль комплекс ачылды. Мемориаль комплекс авыл уртасында урнашкан 8 гранит тактада Балыклы авылының тулы бер тарихы урын алган. Бердә беренче бөтен дөнья гражданнар рус, япон, фин, Бөек Ватан, Әфганстан һәм Чечня сугышларында катнашкан. Алардан исән-имин кайткан, чит җирләрдә ятып калган сугышчыларның исем-фамилияләре белән рәттән сугыш ятимнәренең, репрессия корбаннарының, ерләре сугышта үлгән тол хатыннарның да исемлеге язылган. Анда барлыгы 443 фамилия теркәлгән. Мемориаль комплексны эшләүдә бүгенге көндә Мордовия Республикасының Саранский шәһәрендә яшәүче Фердания Нугаеваның да көче күп кергән. Фердания ханым республика һәм дәүләт архивларында эзләнеп, әлеге һәйкәлдә урын алган авылдашлары турында бик күп мәгълүмат туплаган. Һәйкәлдә шулай ук аның шигыре дә урнаштырылган. Галия Кайбицкая үз буынының талантлы башкаручыларының берсе. Татар театр һәм музыкасы сәнгате тарихында ул үз йөзен, үз урынын тапкан шәхес. Кайбыш районының Галия Кайбицкая исемендәге музее белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштырыр. Без сезнең Галия Кайбицкая исемендәге музейда. Галия Кайбицкая безнең районыбызның данын еракларга тараткан артист, ул безнең Кайбыш районыннан чыккан данлыклы шәхес. Күренекле татар җырчысы, Татарстан Автономияле Республикасының беренче халык артисты Галия Кайбицкая исемендәге музейга 1996 елның 21 маенда нигез салына, 1998 елның 29 октябрендә ачыла. Нәкъ менә Кайбышта Галия Кайбицкаяның музее бар. Чөнки 19 гасыр ахырында безнең кече Кайбыш авылында Галия Кайбицкая Төхвәтуллинаның әтисе дөньяга килгән. Ике апасын һәм аны ятим калдырып, әти-әниләре бигертә бакыйлыкка күчкәннәр һәм авыл халкының ярдәме белән кичкенәдән үк белемгә омтылышлы Мутыйгулланы авыл халкы җыелып Кышкар мәдрәсәсенә укырга җибәргән. Арча районының Кышкар мәдрәсәсендә ул булачак шагыйрь Габдулла Тукайның әтисе белән танышкан һәм инде Кайбыш белән Арча арасы бик ерак булганга күрә, алар ял көннәрендә, бәйрәмнәрдә Габдулла Тукайның әтиләренә кайтып йөргәннәр. Бу балачак дуслыгы бер-берсен беркайчан ташламаскалар сүз биргәннәр һәм инде авыл халкы аның гыйлемгә булган омтылышын тыеп, үзе акча җыеп ятим баланы яңадан укырга Гарәбстанга Каһирә мәдрәсәсенә, Әл-Әсхәр мәдрәсәсенә җибәргәннәр. Галия Кайбицкаяның әтисе татарлар арасында дини белем, югары белем алган беренче кеше. Алар үзләре Уральск шәһәрендә төпләнеп шунда яшәгәннәр. Һәм Галия Кайбицкая ул 15 балалы гаиләнең 8нче баласы.
Уральск якларында үзләре мәдрәсәдә тотсалар да, үзләре мәчеттә укытсалар да, алар да билимгә, укуга ымтылыш бик зур булган җырга биергә оста Галияне 17 яше тулгач Казанга җибәргәннәр. Ул вакытта инде аның абыйсы Әдһәм белән апасы Казанга килгән һәм әтиләренең бабаларының хөрмәтенә үзләре Төхвәтуллина фамилиясын монда алып килмичә Кайбицкий фамилиясын алганнар. Һәм Галия Кайбицкийның иҗаты ике чорга бүлеп карыйбыз. Ул башта 10 еллап татар драма театрында эшли һәм Казанда ачылган беренче опера театрының беренче җырчысы һәм төп рольләрне башкаручы да Галия Кайбицкий була. Галия Кайбицкий музеенда ул инде менә халыкка безнең Карим Тинчуринның һәм Салих Сәйдәшевнең алар белән бергә эшләгән, Муса Җәлил белән кулга-кул тотынышып эшләгән кеше буларак, шәхесләр белән бергә эшләгән кеше буларак билгеле һәм инде татар драма театрында эшләгәндә, опера балет театрында эшләгәндә дә төп рольләрне ул башкарган һәм хәтта инде күбесе ул рольләрне нәкъ менә Галия Кайбицкийга багышлап язганнар да. 6 яшь Галия Кайбицкийның үзе яратып һәм иң оста башкарган рольләренең берсе. Менә шуңа күрә безнең музейның түрендә біз инде 6 яшьнең образын тудырдык. Шәхси гаилә мәсьәләсенә килгәндә, Галия Кайбицкая ул үзе сәяр, ирек һәм Раушания исемле 3 бала үстергән. Шушы Галия Кайбицкий исемендәге музейның нигез ташында 1998 елда шушы күренекле якташыбызны калганнарга таныту өчен татар дөньясына беренче тапкыр татар халык җырчысы дигән исем алган Галия Кайбицкийның исемен мәңгеләштерү һәм якташыбызга рәхмәт үзеннән шушы урынга, күренекле урынга салынган музейның нигез ташын аның улы архитектор Сәяр Сиддикович Айдаров салган. Бүгенге көндә музейбез безнең аның кызы Раушания ханым һәм улы медицина фәннәре докторы Ирек әфәнде белән тыгыз элемтәдә тора һәм шуңа күрә музейбыз Галия апаның шәхси әйберләре бездә саклану белән истәлекле. Монда без аның концерт костюмын күрәбез. Бик каты нәзакәтле, бик каты шибәр һәм бик оста колоратура сопрано тавышлы опера җырчысын аның тиңдәше булмаган кеше дип саныйлар. Әлеге пычмакта күз карасы кебек саклап торган кадерле экспонатлар. Менә ул Галия Кайбицкайның җәймәле өстәле. Кунакларны сыйлый торган чәй сервизы да бар. Аларны музейга балалары бүләк иткән. Музейбызга экскурсияга килгән балаларга без бик зур кызыксыну белән күрсәтәбез. Менә шушы 57 елда чыккан Ленинград маркалы телевизорны. Ул телевизорны бүгенге буын балаларының аны бик кызыксынып карыйлар. Монда аның үзе безнең музейна биреп калдырган китаплары нәкъ аның фатирында торганча. Музейның иң истәлеге, иң кадерле әйберләре дип саклыйбыз. Галия Кайбицкийның үз кулы белән язылган бездә мемуарлар саклана. Ул мемуарлардан изекләрне без район газетасында даими биреп барабыз. Һәм инде менә Галия Кайбицкийның иҗатын без Тукай иҗатыннан аерылгысыз дип карыйбыз. Габдулла Тукайның туган көнендә без ел сайын матур иттереп зур бәйрәм үткәрәбез. Ул бәйрәм безнең музей кысаларында гына сыймый, без урамга чыгабыз. Кайбыш районының горурлыгы булган музей фондында 1000 ярымнан артык экспонат бар. Биредә шулай ук төрледән-төрле әдәби-музыкаль кичәләр дә уздырыла. Гомумән музейда Галия Кайбицкая үзе яшәгәндәге кебек җанлы тормыш дәвам итә. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Республикада бүген мәтәм көне. Кичә Казанның 175-нче мәктәбендә булган фаҗигадан соң Татарстан президенты Рөстәм Миңниханов шундый карар кабул итте. Татарстанда тикшерүләр башланды. Президент йөкләмәсе буенча барлык белем бирү учреждениеләрендә куркынычсызлык нормаларының үтәлешен өйрәнәләр. Бүген башкаланың барлык мәктәпләрендә укулар туктатылды. Бүген мәрхүмне соңгы юлга озаталар, алар Казанда Биектау районында җирләнә. Республика хакимияте җирләү өчен оештыруны үз контроленә алды. Әлеге сәгатькә шундый яңалык идем. Мин Идел Кыямов, бүгенге сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.